Selam dostlar. Uramda şınav aytım solqin. Albatta, chunki qish. Ham endi tezdan 5 kundan biz sizning bilan eng kötü bo'lgan, eng mo'jizali, eng ezgu bayramni boshlayapmiz. Yangi yil jeti. Dostlar, yulduzlik mezgillari topshiruvi Shiratdagi shirin boshlovchilari ham aytirga kerak 2020-yilda ul yong'oqlar topshirdi. Siz hazır ekan, biz de hazır. Haydangiz birgalab. Dostlar, topshiruv bizni nechun qorong'i tushirga bo'ldi? Javob bering. Chunki yangi yil bayramining motorligi nashu motor shirshi, motor bezaklar o'sha ko'rsatasiz. Albatta, har birimiz uchun bu bayram tilaklar o'sha. Nedir, mucizalar, turmushqa shulay ham endi maqsadlarimizga erishish. Amina yozishlarimiz uchun bu bayram yangi festival sezonini hazırlanib ham yeni tilaklarni tilaymiz. Bugun hurmatli tomoshabinlar biz 2020-yilga natijalar yasamaymiz. Biz tilaklar tilaymiz. Sizga, qatnashuvchilarga ham albatta ijod suyishlarga. Haydangiz boshlaymiz. Bizning yaratgan yulduzlik Antoshkent ansambl ismining yangi yil bilan qutlaymiz. Ham baribizga da salomatlik, alga tabada ham yangi urinishlar tilaymiz. Yangi yil bilan с Новым годом! Sabahın yarminkasının alıp aytın gün еді. Ғали етіп тоғалы кен Казанский күн еді. Шулы түплеріні киюге білмей гені бұла. Ойғылыр көпірсінім дейірге кен аптыра. Хей, күн еді. Күн еді, күн еді. Күн еді, күн еді. Тұраныстарым кетерім бейче еді. Ұзыма Казанский күн еді. Ұзыма Казанский күн еді. Бейіндегіне етіклері чөтіп таши көртіп. Шунай бірлі бейіп ерімсі көлірні күрітіп. Шунай бірлі бейіп ерімсі көлірні күрітіп. Баланға уна жибарса бейікілерін гіне. Менің үтіклері еді түйіндірма юндырма. Тұпсырнап кете бейіпім шондыда ұса еді. Бұға дейістік төгелі бұл Казанский күн еді. Күн еді. Күн еді, күн еді. Күн еді, күн еді. Тұраныстарым кетерім бейче еді. Ұзыма Казанский күн еді. Казанский күн еді. Бейіндегіне етіклері чүтіп тәсі күртіп. Шунай бірлі бейіп ерімсі көлірні күрітіп. Всем и каждому скажу я. Секретов не держу я. Не шкаф и не музей. Хранить секреты от друзей. Кто-то двойку получил. Кто-то ноги промочил. Он расскажет это сам. Сначала мне, а после вам. Ля-ля-ля, жу-жу-жу, ля-ля-ля, жу-жу-жу. По секрету всему свету, что случилось, расскажу. Ля-ля-ля, жу-жу-жу, ля-ля-ля, жу-жу-жу. По секрету всему свету, что случилось, расскажу. Жу-жу-жу. Вы меня потом придом мне. И не считать болтуном. Мы друзья на 1000 лет, а у друзей секретов нет. Всем и каждому скажу я. И я секретов не держу я. Не шкаф, не музей. Хранить секреты от друзей. Ля-ля-ля, жу-жу-жу, ля-ля-ля, жу-жу-жу. По секрету всему свету, что случилось, расскажу. Ля-ля-ля, жу-жу-жу, ля-ля-ля, жу-жу-жу. По секрету всему свету, что случилось, расскажу. Жу-жу-жу. Sizni yangi bayrami bilan qutlaymiz. Yangi yilda sizga shodlik ham
Төркеме сезне яңа ел белән котлый. Бәхет, шатлык, саулык, Уңышлар. Телибез яңа ел белән! Исәнме шыршы, исәнме? Яңа ел килеп җитте. Күңелле шыршы бәйрәмен балалар күптән көтте. Яңа ел җитәргә санаулы көннәр калды һәм без Созвездие йолдызлык фестивалендә танышкан нәни дусларыбызга Кукмара районының сәнгать мәктәбе балалары белән зур сәлам җибәрәбез. Яңа ел! Рано или поздно все сугробы тают и ломает реки старый лед. Рано или поздно люди вырастают, вот и подошел он наш черед. А юность это смелость, а смелость это почет, и мы найдем страницы для наших строчек, мы найдем дорогу, куда зовут рассветы и где на поезд счастья идут билеты. Нам сегодня все пока непросто, станет проще, может быть потом. То, что нам сегодня родине по росту, завтра мы с тобой перерастем. А юность это смелость, а смелость это почерк, и мы найдем страницы для наших строчек, мы найдем дорогу, куда зовут рассветы и где на поезд счастья берут билеты. Мы пойдем по чащам, по таежным рекам, мы откроем новый самоход. Ведь не зря, наверное, эстафету века нам с тобой доверил комсомол. А юность это смелость, а смелость это почерк, и мы найдем страницы для наших строчек, мы найдем дорогу, куда зовут рассветы и где на поезд счастья берут билеты. А юность это смелость, а смелость это почерк, и мы найдем страницы для наших строчек, мы найдем дорогу, куда зовут рассветы и где на поезд счастья берут билеты. Уйлап кына карагызсызлар. 20 ел. Созвездие йолдызлык хәрәкәтенә 20 ел. Ә ул бит миллионнан артык бала. Йолдызчы.
Ул бит кадерле дуслар, 45 муниципаль район һәм шәһәр. Ул 90-нан артык ГИТИСта укучы һәм аны тәмамлаучы, консерваторияны тәмамлаучы. Бу безнең сәләтле балаларыбыз, бу Татарстан горурлыгы. Һәм әлбәттә, балаларның үз сәләтләрен дөньяга тудыру өчен педагоглар зур көч куя. Әйдәгез, аларны да тыңлап үтәйек. Стоп! Менделеевск муниципаль районы созвездие йылдызлык командасын киләчәк яңа еллар белән тәбрик итә. Творческий Иҗади уңышлар, бәхет, яңа ачышлар һәм җиңүләр. Йолдызлар үзенең иҗат канатында талантлар фейерверкны алып килсен. Сезгә узын гомер, сәламәтлек! Берне генә түгелләү икене, ай-вай, тихо гуляй, мой милай, тагын бергә җирсәк иде шушылай, тагын бергә җирсәк иде шушылай. Җырламас идем лә мин ай икене, җырла дип әйтүгә сөйкемле, ай-вай, тихо гуляй, мой милай, тагын бергә җирсәк иде шушылай, тагын бергә җирсәк иде шушылай. Бушамай, ах, душам, ой, душамай, биледе кайыш бушамай. Итүк торып суга барам, камыр басам, икмәк салам, кай җирләрем бушамай. Итүк торып суга барам, камыр басам, икмәк салам, кай җирләрем бушамай. Ах, душам, ой, душамай, биледе кайыш бушамай. Кайтуыңны көтүп торам, канатларсыз очып торам, кай җирләрем ошамай. Кайтуыңны көтүп торам, канатларсыз очып торам, кай җирләрем ошамай. Торам, биеп торам, көлеп торам, уйнап торам, кай җирләрем ошамай. Җырлап торам, биеп торам, көлеп торам, уйнап торам, кай җирләрем ошамай. Ах, душам, ой, душамай, биледе кайыш бушамай. Ах, душам, ой, душамай, биледе кайыш бушамай. Илтүк торып суга барам, камыр басам, икмәк салам, кай җирләрем ошамай. Илтүк торып суга барам, камыр басам, икмәк салам, кай җирләрем ошамай. Җырлап торам, биеп торам, көлеп торам, уйнап торам, кай җирләрем ошамай. Җырлап торам, биеп торам, көлеп торам, уйнап торам, кай җирләрем ошамай. Җырлап торам, биеп торам, көлеп торам, уйнап торам. Hey җаный, кай җирләрем ошамай.
Қадірлі йылдызлық командасы, талантлы балаларыбыз һәм укытучылар. Сезнең барыгызда 2021 ел якынлашып килү белән шын күңелдән тәбрик итәм. Бу елда булган хәвефле көннәр артта калсын иде. Алдагы елда безне бары уңышлы, матур, кояшлы көннәр көтсен иде. Безгә барыбызга да уңышлар, сәламәтлек, гаиләбездә иминлек һәм бары изге теләкләр юлдаш булсын. Бәйрәм белән, кадерләребез. Ояз, киләле! Давай тагын бер селфи! Селфи! Күмәчергә инде, моди дигәчтә. Карале, брат, синең Шаймиев бабай белән төшкән фотоң бар түгелме соң? Юк шул, зато Халиков абый белән төшкән бар. Ул ярамый, что ли? Юк шул, быел Шаймиев бабай белән төшәргә кирәк. Нигә? Почему? Потому что аның юбилее. Усек? Да, Шаймиев бабайга 80 яшь. Туктале. Димәк, безнең дә юбилей. Нинди юбилей? Бабайга 80 яшьме? 80. Цифра 0 важную роль не играет, между прочим. Без булдырабыз. Безгә дә тиздән 8 яшь тулачак. Усек? Да. Хәзер чигасы дустыбызга 8 яшь тулган инде. Усек? Да. Рузиля, чигәле. Рузиля, юбилең белән сине. Хәзер җырла, без бергәләп селфи төшәбез. Салам алейкум! Babalarımız, enniler, etiler, малайлар һәм кызлар, сезне барыгызда киләсе яңа еллар белән котлыйбыз. Яңа ел сезгә. Яңа бәхет, яңа шатлык, яңа хыяллар бүләк итәбез. Елмаеп һәм шаярып яшәгез. Шаян ТВ-га Буа кызларыннан Зур сәлам! Яңа ел белән!
Кыш бабай кем? Хыялларны шыңга ашырышымы? Мугжиза ясымы? Кәйфегез төшмәсен. Әмма хыялларны шыңга ашырышы ул без. Мугжизаны без үзебез тудырабыз. Бары ышанырга һәм максатларга тугры калырга гына кирәк. Яңа ел белән Кыш бабай ул бәйрәм кәйфе. Елма еллар һәм якыннарың белән очрашуга бер сәбәп ләбаса. Шуңа күрә сезләргә бәхет яңа еллар телибез. Сибә кояш нурын безгә балкыды барыр юлны. Кизәк тормышны бизәргә тотынып кулан кулны. Күңеле балачак без замана баласы, алдагы тормышны бизәп зур-зур юллар саласы. Күңеле балачак без замана баласы, алдагы тормышны бизәп зур-зур юллар саласы. Чулпан йолдыз юл күзәтә, яктырта безнең эзне. Киләчәктә илебездә зур эшләр көтә безне. Күңеле балачак без замана баласы, алдагы тормышны бизәп зур-зур юллар саласы. Күңеле балачак без замана баласы, алдагы тормышны бизәп зур-зур юллар саласы. Гаиләгә рәхмәтле без алыр безгә зур терәк. Балкысын уңышларыбыз бездән булыр ул бүләк. Күңеле балачак без замана баласы, алдагы тормышны бизәп зур-зур юллар саласы. Күңеле балачак без замана баласы, алдагы тормышны бизәп зур-зур юллар саласы. Ва-па-да-па-да-па-па. Ва-па-да-па-да-па. Күңеле балачак без замана баласы, алдагы тормышны бизәп зур-зур юллар саласы. Күңеле балачак без замана баласы, алдагы тормышны бизәп зур-зур юллар саласы. Алдагы тормышны бизәп зур-зур юллар саласы. Зур-зур юллар саласы. Зур-зур юллар саласы. Бәйрәм белән сезне, дуслар. Барлык авырлыклар, читтән вакытлар 2020 елда калсын. Ә 21 елда без сезне белән якты уйлар, җылы мөнәсәбәтләр һәм изге фикерләр белән. Яңа ел белән исән-имин булыгыз.